Hayırlı gün dostlar, Tuğan Yak Tapşırıların devam etəbiz. Bugün ol Buğa rayonuna bağışlana. Buğa ilik-ilikten İkmek rayonu bulup geldi. Ara topraklı basılarında iginler ayrılıp üstü. Uzgan yılda olar her hektardan 48 sentnerden artık uğuş alganlar, her seyirden 5280 kilogram süt savganlar. Bu indi bik eybet sanlar. Buğa şehri ise yıldan yıl üse maturaya, yana yurtlar bilen bizdeler. Ул үсеш киләчәктә дә дәвам итәчәк. Буа шәһәренең тротуарлары төзекләнәчәк, урамнар, яшьләр паркы тагында матураяшак, шәһәргә чишмә суы киләчәк. Эшләр, мәшәкатьләр җитәрлек. Гомумән матурлыкны ярата Буа халкы. Районның бик абруйлы шәхесе Свияга акционерлык җәмгыяте җитәкчесе Бахарлам Тимергалиевич Мөхәммәтҗанов үз өендә кышкы бакча булдырган. Нинди генә агачлар, үсемлекләр юк анда. Кая гына барса да Таиланд, Төркия, Эмираттан, Египеттан үзенә ошаган үсемлекнең я орлыгын, я тамырын алып кайта. Менә шундый матурлыкка гашык кешеләр алар, буалылар. Туган якларын, туган җирләрен бик яраталар. Нурвахит авылыннан Фәния Исхакова үзенең туган авылына багышлап бик батур җыр чыгарган, үзе җырлап та күрсәтә. Республиканың йөзек кашы. Аны 16 ел инде Россиянең һәм Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Җәүдәт Салихович Хөсәенов җитәкли. Гаҗәеп уста оештыручы, сәләтле белгеч, талантлы экономист һәм бик тә кешелекле кеше. Барлы авыл ветераннары картайдык дип идә утырмыйлар. Фольклор төркеме оештырып, концертларда чыгыш ясыйлар. Бергәләшеп, җырлашып чигү чигәләр. Аларны оештыручы башлап йөрүче Мәдинә Сираҗетдинова. Жылысын бирәләр менә шунда алар апалар утырып үзләренең җырлый элеккегә яшь вакыттан искә төшәләр, бергә җыелып сөйләшәләр. Менә шул вакытта күрешәләр. Ләкин аларның бер зарлары да бар. Мәдәният йорты искергән икән. Югыйсә 300 йортлы авыл, яшьләр дә күп, клублары юк. Шуңа әнә репетицияләрендә өйгә җыелып үткәрәләр. Бәлки яңа ел аларга яңа мәдәният йорты алып килер, шундый өмет белән яшиләр. Гомумән яңа елны Буа халкы төшенкелеккә бирелмичә, күтәренке күңел белән каршы алды. Бөтен борчу хәсрәтләре теге елда калсын иде, быел исә шатланып, куанып кына яшәргә насыйп булсын. Шундый теләктә калыйк. Һәр авылга кайгана бармы? Гел асфальт юлда гына йөрибез. Аннары сезнең инде хәзер авылларга газ кертүдә төгәлләнгән икән 100% белән. Менә инде сезнең мәшәкатьләр дә бетеп бара түгелме соң? Нинди эшләр белән шөгыльләнәсе бар әле менә зур эшләр дип әйтик инде алда. Эшләр бик күп әле. Ул авылларга менә юллар китердек инде безнең бөтен авылларга асфальт юллар килгән. Но авыл эшләрен карагыз, авыл эшләрендә күп эш бар. Менә хәзер тотындык инде быел шулай республикадан да Понимает вопрос, что уже город, я, может, не те слова подберу, но смысл, деградация какая-то идет, упадок культуры идет в городе, имеется в виду. Сейчас такая проблема есть, чтобы вернуть искусство деревни обратно в город. Вот где-то такие островки сохранились еще. Вот этого чистого, допустим, народного. Алексеевск поселогы исә безне үзенең чисталыгы, пөхтәлеге белән таң калдырды. Район үзәгешләр поселогы исемен йөртә икән, аның төзеклеген район хакимияте аерым контрольдә тота. Бу рәшәткәләр, коймалар, капкалар бар да матур төсләргә буялган, һәр кайда яшеллек, бакчалар, агачлар бик күп, урамнар чиста. Әйтерсең, бөтен кирен, тузанын, гамма сулары юып төшергән. Бу урамнардан үткәндә Алексеевск халкы эшкә дә күтәренке күңел белән барып җитәдер. Мондагы чисталык пөхтәлек җан тынычлыгы бирә. Дөнья авырлыгы, мәшәкатьләре онытылып китә. Биредә яшәүе дә, эшләүе дә, ял итүе дә күңелледер кебек. Районның авыл хуҗалыгын күтәрүгә алар шактый зур чыгымнар тоталар. Әле менә Полимикс акционерлык җәмгыяте элеккеге Гаврилов исемендәге хуҗалыкны, ягъни Күн авылын үзенә ярдәмчел хуҗалык итеп алган. Инде нәтиҗәләре дә күз алдында. Узган ел һәр гектардан 26 центнердан артык уңыш алганнар. Һәр сыердан 3800 килограмм сөт сауганнар. Инде таралып беткән хуҗалык аякка басып, яңа үрләр яп. Әнә шулай шәһәр кешеләре көнләшерлек итеп үзгәрә бара Ширмешән. Без аның тырыш халкына киләчәктә дә исәнлек, иминлек теләп калабыз. Кабат очрашуларга кадәр.